Чишме суын ишип сусоныгына басмыйсың, этенеңә сихат, шифа да аласың. Быйылгы җәйнең кызу һәм куры булуы суга ихтыяҗны бермә-бер арттырды. Кайбер елгаларда сулар кими, чишмәләр кибә, акмый башлый. Баулылар яратып йөри торган чишмәдән бүгенге көндә су акмый. Аның суы кипкән. Ак чишмәдән 5 литрлы савытны су белән 1 минут эчендә тутырып булган булса, хәзер чишмә суының бер генә тамчысы да юк. Моңа кадәр су алырга баулы халкы чиратта тора иде. Бүгенге көндә биредә кеше күренми. Зөфәр Фәрәхов та чишмә суына еш килә торган булган. Чишмәдә су булмаганлыгына ул да хәйран калган. Шәһәрдә су булмаганда шушы ак чишмәгә ярты шәһәр халкы су алырга киләр. Мин үзем дә су алырга яратадыр им шушыннан. Ну, бүгенге көндә менә суы юк, моның кипкән видимо получается. Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Ыкбуй территориаль идарәсенең 3-нче разрядлы өлкән белгече Алия Юсупова сүзләренчә, бүгенге көндә елгаларда, буаларда, куе һәм чыганакларда суның түбән дәрәҗәсе күзәтелә. Су юкка чыгуны корылыклы җәй һәм явым төшемнәрнең кимүенә бәйләргә мөмкин. Ул билгеләп узганча, кызганычка каршы, без табигатькә ярдәм итәргә көчсез һәм суны ясалма чыганаклар белән тутырып булмый. Явым төшемнәр булган очракта гына чишмәдә яңадан су барлыкка килергә мөмкин. Шулай ук су булмау кешенең хуҗалык эшчәнлеге белән дә бәйле ди белгеч. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесе.